Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 7 ноябрь, дүшәмбе. Мине Захмәҗанова һәм тапшырыбызның иҗат төркеме барыгызга да матур, нәтиҗәле атна теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда алдагы минутта кыскача булыр. 1917 елның 7 ноябреннән 8 ноябрьгә каршы төндә Петроград шәһәрендә восстание була. Аврора крейсерының сигналы буенча кораллы эшчеләр, солдатлар һәм матрослар кышкы сарайны басып алалар. Тарихка әлеге вакыйга Октябрь революциясе булып кирип кала. 7 ноябрьдә Россиядә хәрби даны көнен билгеләп үтәләр. Бу көнне Мәскәүнең Кызыл мәйданында хәрби парад уза. Октябрь революциясының 24 елгы көнендә һәм ил өчен иң авыр булган Бөек Ватан сугышы көннәрендә узган парад зур хәрби-сәяси әһәмияткә ия була. Совет гаскәрләренең хәрби рухына көч куя. СССР башкаласы камалыш хәлендә булуга карамастан, парад алдыннан Совет халкына нутык белән Сталин мөрәҗәгать итә. Бүген Октябрь революциясының 105 елыгы. Большевиклар тарафыннан игълан ителгән Совет власте Россиядә 73 ел хакимлек итә. Октябрь революциясе берәүләр өчен гражданнар сугышына һәм Россиядә идарәнең тоталитар системасын урнаштыруга китергән милли хәрәкәт дип кабул ителсә, башкалар өчен революция капитализмнан коткарырга мөмкинлек биргән иң прогрессив вакыйга. Ничек кенә булмасын, Октябрь революциясе илебез тарихының аерылгысыз өлеше. Тарихчы Айрат Файзрахман белән без Казан урамнарынан сәяхәт итеп, республикабызда 100 елдан артык булган вакыйгаларны, шәхесләрне барладык. Бүген сүз революционер Николай Ершов турында булыр. Октябрь революциясы вакыйгалары bir көнгә иртәрәк башлана. Петроград белән Мәскәүгә караганда һәм шактый катлаулы һәм кайнар вакыйгалар була. Хәтта октябрьнең урталарында инде берничә баш күтәрү була, берничә зур митинг була. Ул хәрбиләр тарафыннан митинглар оештырыла һәм бу митингларның башында Николай Ершов исемле прапорщик тора. Казанның гарнизоны шактый зур була, хәтта Казандагы яшәүче халыкның санына тиң булган гарнизон була. Һәм андагы солдатлар сугышка каршы чыгып, менә митинглар уза. Шуларның башында менә Николай Ершов, һәм менә безнең шундый һәйкәл бар Казанда. Ул Арча, тарихи Арча кырының башында урнашкан һәйкәл. Чынлап та Николай Ершов Октябрь хәрби восстаниесенең башлыгы, хәрби башлыгы һәм герое була. Һәм аның шундый bir сүзе булган, Казанны 2 тапкыр яулап алдылар. Берсе Явыз Иван Казанны яулап алды, икенчесе мин аны яулап алдым. 24 октябрь бүгенге көннәр белән санасын 6 ноябрь инде була. Инде гарнизон баш күтәреп атылышлар була. Гарнизонга каршы юнкерлар чыга. 30 меңлек солдат массасына каршы 1000 юнкер каршы чыга. Ул юнкерлар булачак офицерлар һәм менә бу ныкталарда беренче атылышлар була. Юнкерлар Кремль ягыннан монда урнашкан гарнизон ягына чыгалар һәм инде менә юнкерлар аларга чигенергә туры килә. Һәм безнең менә монда урынга якын әле кызыл позиция, красный позиция урамы бар. Ул менә нәкъ солдатлар алган позицияларның урыны. Шуңа күрә шулай бу тарихи бер атама булып тора. Төнгә каршы Петроградта революция җиңгәне турында хәбәр килә һәм ниндер каршылык күрсәтү юнкерлар, вакытлы хөкүмәт тарафдарлары, офицерлар тарафыннан ниндер каршылык күрсәтү инде мөмкин булмый. Шуңа күрә менә Петроград белән бер вакытта Казанда да восстание җиңгә.
безнең Октябрь восстаниесе ул үзенә күрә бер мөстәкыйль бер вакыйга була. Һәм ул ниндер телеграмма белән Петроградтан монда баш күтәрегез дигән сүз белән башланмый. Һәм аның башында Николай Ершов торган, шулай ук аның штабында Муланур Вахитов булган. Бик вакыйгаларда бик зур роль уйнаган безнең совет генералы Якуб Чанышев, анарсының да ул совет генералы булачак. При покупке куртки шапка в подарок. Скидки пенсионерам. Адаратского 4, город Курток. В магазинах «Победа». Чай «Кертис Элегант Эрл Грей» 100 пакетиков 218,90. Пряники «Масюнька» 152,90 за килограмм. В начале недели в республике осадки не ожидаются. Сегодня облачно, с прояснениями. Ветер западный умеренный. Температура днем +2, -1 градус. На дорогах местами гололедица. Давление в Казани 758 миллиметров ртутного столба. Магнитное поле ожидается спокойным. Купил кэшбэк. Купил кэшбэк. С дебетовой карты «Мир» Акбарсбанка и с кэшбэком 10% на все этот процесс никогда не остановится. Установите приложение Акбарс онлайн и оформите бесплатную карту. Эфирда хәерле көн Татарстан тапшыру. Без туры эфирда эшлибез. Алдагы тапшыруларда Октябрь революциясе каһарманнары белән бәйле тарихи сәяхәтләребезне дәвам итәчәкбез. Әлегә барыгызга да күтәренке кәеф, матур көн теләп, башка темага күчәбез. Казан сили. Нәкъ бүген бу сүзләрнең беренче тапкыр эфирда яңгыравына 95 ел. Нәкъ шул вакытта халкыбыз тарихында яңа бер дәвер, Татарстан радиосы дәвре башланып китә. Радиобызның узганы һәм киләчәге турында без Татарстан радиосының баш мөхәррирләре Рәзин Нуруллин һәм Нәсим Акмал белән сөйләшербез. Бүген алар студиябызның кунаклары. Хәерле көн, исәнмесез, кадерле кунакларыбыз. Радиобызның аксакалларын безнең тапшырыбызның туры эфирында күрү үзе бер матур күренеш. Минем өчен горурлык, бик зур рәхмәт килгәнегез өчен. Эшегезне калдыртып әйтәсез килә, чөнки инде радио иртәдән бирле эшли. Инде тапшырулар да узды. Беренчедән мин сезнең өчен күңелдән әлбәттә инде менә бу күркәм вакыйга белән тәбрик итәсем килә. Безнең радиобызның тарихы озын, дәвамлы булсын дигән теләктә калам. Менә узган елның язында шундый бер сораулар, тикшерүләр уздырганнар. Анда радио тыңлаучылардан сораганнар: "Ни өчен сез радио тыңлыйсыз?" дип. Һәм 80% радио тыңлаучыларның булай дип җавап биргәннәр: "Кәефне күтәрер өчен" дигәннәр. Менә безнең Татарстан радиосының сыйфатлы, матур, эчтәлекле тапшырулары, минем уйлавымча, безнең радио тыңлаучыларның да нәкъ менә шушын кәефен күтәрә дип әйтәсем килә. Килешәсездер дип уйлыйм. Һәм инде менә бу 95 еллыкны нинди нәтиҗәләр, нинди уңышлар белән каршы аласыз? Бездә һәр вакытта да яшьләргә юл бирелә, шуңа күрә Нәсим яшәрәк кеше сүзне аннан башлый. Әлбәттә. Без ханым сез әйттегез, менә сезнең белән бергә шу студияда булу безгә горурлык дип әйттегез. Безгә дә бер мәртәбә менә сезнең белән шушы тапшыруда катнашу. Инде 95 еллыкны каршылау дигәннән Хактан да без алдан ук дулкынлана башладык. Шушы дата якынлашканда, ни өчен дигәндә Татарстан радиосы бит ул гади радио гына түгел. Ул безнең халык өчен, менә әйтик, безнең республиканың, безнең хәтта батырчылыгы әйтергә кирәктер, татар халкының бер атрибуты буларак кабул ителә менә халык тарафыннан. Ни өчен дигәндә 1927 елда ул барлыкка килгән, шушының белән ул безнең туган телебезнең, татар телен, шушы электрон мәгълүмат чаралары эченә алып кергән. Ул үзенә күрә бер революция булган. Халык аны шулай дип кабул иткән. Һәм менә бүгенге көндә дә ул ничектер халыкка бик якын шушындай бер атрибут булып яшәп килә. Шуңа күрә бик җаваплы карадык без бу эшкә. Һәм ниндирәк вакыйгалар белән, ниндирәк тапшырулар белән каршыларга дигән уйлаган чагында, әйдәгез без тыңлаучыларыбызга хактан да сез әйттегез бит әле, күңел күтәрә дибеме? Хактан да
тыңлаучыларыбызның күңеленә хуш килә торган тапшырулар әзерлегәләр дигән уйга килдек. Худайның рәхмәте, менә безнең республикабызда бит инде Татарстан президенты каршында татар телен, Татарстанда яшәүче башка халыкларның туган телләрен саклау, үстерү комиссиясе эшләп килә. Менә аның ярдәме белән без инде узган елларда ук бездә чыгып килгән «Мин әтине өйрәтәм» сериалының яңа сезонын ачтык бу елда. Бу инде безнең тыңлаучыларыбызны, бигрәк тә яшьләребезне Татарстанның, татар халкының тарихына өйрәтә торган шундый юмористик рухтагы кызыклы йөгерек дип әйтик, тарих дәресләре инде бик борынгы әйтик скифлар чорыннан башлап бүгенге көне безгә чаклы килеп җитәчәк. Ул менә инде аның соңгы серияләре хәзер эфирга әзерләнә. Шуның белән бер рәттән шулай ук теге әйтелгән комиссияның ярдәме белән без тагын 4 спектакль әзерлибез. Берсендә аның эфирга чыкты. Ул 6 серияле булып чыкты. Галимҗан Ибраһимовның Казак кызы романы нигезендә эшләнгән радиоспектакль. Монда инде бик күп артистлар катнашты, безнең тыңлаучыларыбыз белә, күрде инде аны, ишетте, тыңлады. Хәзер инде менә тагын 3 спектакль. Менә бу ноябрь аенда, аннан яңа ел алларыннан менә без үзебезнең шушы юбилейыбызны дип әйтсәк тә була, инде 95 еллыгыбызны шулай зурлап билгеләп үтәргә җыенабыз. Әлбәттә, эшләребез моның белән генә бетми. Без инде шулай ук әлеге комиссия ярдәме белән башка проектларда алып барабыз. Мәсәлән, менә аерып әйтәсе килә, фән сөйәрләр клубы дигән бер тапшыру барлыкка килде бездә быел. Бик кызыклы әйбер булып чыкты ул, ни өчен дигәндә, менә бит инде әйтик, 90нчы елларда безнең югары уку йортларында, вузларда татар телендә укыту бер гамәлгә керә башлаган иде. Белгечлекне татар телендә бирү. Соңыннан инде бу тәртип бозылды, ничектер, һәм инде халык арасына, ата-аналар арасына менә татар теле нәрсәгә ярый ул, аны бит фәндә дә хәтта кулланып булмый, ул бит фән теле түгел дигән бер уйдырма таратылды. Бу махсус рәвештә эшләнгәндер инде, бәлкем. Менә шушы уйдырманы юкка чыгарыйк, әле әйдәгез без, ничен татар теле фән теле бит ул дип, без татар телендә укыган, татарча фикерләгән, татарча уйлаган галимнәребезне барлап карарга булдык. Менә шушы фән сөйәрләр клубына. Һәм гаҗәпкә калдык. Алар бар гына түгел, алар бик күп икән. Менә бүген безнең инде әйтик, яшь галимнәребез арасында 30-35, әйтик 40 яшькә чаклы булган галимнәребез арасында фән өчен бу яшьләр бит инде. Әйе. Татар телендә уйлап, фикерләп, фән белән шөгыльләнә торган кешеләребез бик күп икән. Шатлык инде бу безнең өчен барыбыз өчен. Шатлык булмасын. Менә алар инде шушы Раил Садри дигән безнең бик яхшы шәп егетебез бар, безнең хезмәткәребез. Ул үзе дә галим кеше, үзе дә менә университетта белем бирә, безгә журналистлар әзерләй дип әйтсәк тә була инде. Менә шушы егет алынды бу эшкә һәм без шак катыргыч бер эшләде. Моннан соң инде кем килеп менә татар теле фән теле түгел ул дип әйтә икән, без Раил Садриның шушы фән сөйәрләр дигән тапшыруларын аларның алларына куячакбыз һәм әйдәгез сөйләшик дип әйтәчәкбез. Безнең туган телебездә бүтән фәннәрендә аңлатып биреп була икән, хәтта гуманитар фәннәрне әйткән дә юк. Әйтик, төгәл фәннәр, гамәли фәннәр, медицина һәм башкалар барысы да безнең телебез тарафыннан аңлатып бирелә торган күренешләр икән. Искиткеч. Менә шушындый хәлләрбез булды. Яшьләр килде, менә инде берничә ел бездә эшләп килә бит инде Татарстан авазы дигән интернет кушымта. Ул менә юбилей алдыннан инде тагын да активлашып китте, тагын да көчәеп китте. Аның белән шулай ук безнең инде сезгә таныштырып үткән Раил Садри җитәкчелек итә, ул алып бара бу тапшыруларны. Һәм менә бүген Рәзин абый иртәнге 6-дан бит инде, 6-дан башлап безнең эфирда инде бәйрәм тапшырулары бара. Турыдан-туры эфирда. Монда инде безнең республика җитәкчеләре котлый, фән, әдәбият, мәдәният, сәнгать әһелләре котлыйлар. Бик күп җирләрдән шалтыраталар. Менә бүген интернеттан язалар, хикмәт инде бүген. Ну, бу чыннан да әйе, республика күләмендә шул хәлек зур, матур вакыйга. Һәрбер оешманың менә берничә исемне атап киттегез, аның байлыгы ул хезмәткәрләр бит инде. Менә яшьләр килә дип әйттегез. Аннан соң бездә бит инде Совет
Ветераннар советы да бар, иә. эшләп киләсез, аны җитәкчелек итәсез. Менә бу яшьләр белән өлкәннәр арасында, менә бу төрле буын вәкилләре арасында менә бу шулварларны измәскә менә дигән шундый бер мөмкинлек дип әйтәсе килә. Эльза ханым, менә сез әйтеп үттегез, Татарстан радиосы тапшырулары кәефне күтәрә дип җавап биргәннәр безнең тыңлаучыларыбыз. Ул кәефне генә күтәреп калмый. Һәр кешенең тормышы мәшәкатьләрдән тора. Әйтик, иртән торасың да, гел радио каршында утырып булмый. Хуҗа бикәнең дә, гаилә башлыгында мәшәкатьләре бик күп. Руль артында бара икән, радионы тыңлап була. Хуҗа бикәнең кухняда эше бар икән, Татарстан радиосын әлбәттә тыңлый. Соңгы елларда төрле радиолар барлыкка килсә дә, безнең Татарстан радиосы ул инде әле дә тыңлаучыларыбызның игътибар үзәгендә. Шуңа күрә дә алар безнең кәефне күтәрә, безнең белемне арттыра дип җавап бирәләр. Ә менә хезмәткәрләргә килгәндә, Нәсим әйтеп үтте инде, үзе җитәкләгән редакциядән хезмәткәрләрне. Менә Әйтеп бетермәдем әле. әлбәттә алар барысында санап китсәң вакыт күп китәр иде. Бездә озак еллар эшләгән Идел белән Урал арасында тапшыруын алып баручы баш мөхәррир Йолдыз Крепостина. Менә аның тапшыруларын безнең Россиянең 7 төбәгендә көтеп алалар, яратып тыңлыйлар. Һәр атна саен ул эфирга чыга. Безнең редакциядә озак еллар барлык эшләрне дә башкара алучы, үзе тапшыруларны алып бара, үзе әзерлей. Ул да булса Ания Гыйбадуллина. Мин яшьләрне барысында исемләп телгә алып тормыйм. Ания Гыйбадуллина менә безнең "Мин әтине өйрәтәм" спектаклендә катнашып һәм Казак кызында катнашып, үзенең бик яхшы өлгереп җиткән актер буларак та. Буларак үзен ачкан башка яктан. Менә бүген 95 ел Татарстан радиосының эфирга чыгуына мин инде тарихны күз алдына китерәм безнең ветераннарыбызны. Алар шулай ук бик күп. Менә әйтеп үттегез, Татарстан дәүләт телерадио компаниясында ветераннар советы эшли. Һәм инде мәрхүм хәзер озак еллар баш мөхәррир булган Роберт Вафаулы Гатауллин үзенчә шунда әйтеп үткән инде, иртәгә паркнотлар тапшыруын тыңласалар, 11 сәгать 20 минутта ул хакта тагын да ишетерләр. Мондый ветераннар советы башка электрон мәгълүмат чараларында юк, чөнки без ветераннарыбызны да кадерләп күңелебездә йөртәбез, аларны бер вакытта да онытмыйбыз, һәм инде аларны һәр вакыт бәйрәм көннәрендә дә искә алабыз, исәпкә алабыз. Тәүфыйк абыйны да искә алып китәргә кирәктер. Бу безнең җитәкче, иң мөхтәрәм, иң абруйлы кеше, барыгызны да бергә туплап торучы. Эльза ханым, менә әйттегез бит әле, төп байлыгыбыз хезмәткәрләр дип әйтәм. Хактан да ул шулай, һәм безнең хезмәткәрләр алар менә Рәзин абый әйтергә теләгәндер аны. Бездә ялкау кеше эшли алмый, беләсезме шуны? Ни өчен дигәндә, менә карагыз. Менә безнең әйтик, без бит инде бөтен Россия дәүләт телерадио компаниясе составында торабыз инде. Аның төрле филиаллары бар, һәм анда бик күп радиолар эшләп тора. Нәкъ безнең кебек. Ләкин аларның вакытлары бик аз, эфирга чыга торган вакытлары. Без көненә 6 сәгатькә якын тапшырулар әзерлибез. Бу чаклы тапшыруларны әзерләп җиткерү өчен фәкать тырышлык белән генә була. Монда ялкау кеше эшли алмый. Менә хәтта килгән яшьләребез дә, минем дә әйтик, менә безнең редакциядә озак еллар эшләгән язучы да ул, шагыйрь дә, җырлар авторы да, рәссам да, журналист да Дания ханым Гайнетдинованың да безнең тыңлаучыларыбыз, тамашачылар белә. Менә аның кебек, безнең кебек кешеләрнең эшен дәвам иттерергә бик күп яшьләр килде соңгы вакытта. Раил Садырин әйттемме? Аның Рәфидә Галимҗанова дигән бер кызыбыз килде. Гаҗәеп талантлы кеше һәм гаҗәеп кызыклы сюжетлар, тапшырулар, яңа темалар тәкъдим итә. Менә инде консерватория белеме белән килде Майя Швецова. Ул инде менә максат белән килде. Үзе максат куеп килде. Әйдәгез, мин менә татар мәдәнияте белән, татар музыкасы белән рус телле тыңлаучыларны таныштырыйм әле дип. Менә шушындый максатчан кешеләр. Аннан соң безнең редакциядә сез беләсез инде, сезнең дә ул коллегагыз телевидение тапшыруларын алып бара, Гөлназ Ибраһимова. Менә мин аңа гаҗәпләнәм, сокланам. Ул 3 бала анасы. Аның берсеннән берсе матур тупырлап торган 3 егете бар имеш. Әле тагын ире бар, Марат име. Шулар өстенә менә монда килеп күпме тапшырулар эшли, күпме хезмәт башкара.
телевидениега кирип тапшырулар алып бара. Кай арада өлгерә ул, кай арада эшли ул. Менә бездә фәкать менә шушы бик тырыш кешеләр генә эшли ала. Ә инде җитәкчеләргә әйткәндә, менә булай итеп эшләү өчен Илзима бик мөһим бер фактор бар. Монда инде җитәкчеләреңнең әйбәт булуы кирәк. Без менә без әйтәбез, әйтик шушы 6 сәгать вакыт име. Ул бит күктән төшмәгән. Әлбәттә, Татарстан инде аның абруе бар диләр име. Ләкин бу абруйны бит әле тормышка ашырга кирәк. Әйтик, Мәскәүдәге үзәк белән бөтен Россия телерадио компаниясе белән әйбәтләп сөйләшә белергә кирәк. Яхшы мөнәсәбәтләр урнаштыра белергә кирәк. Шуңа күрә безнең менә Татарстан телерадио компаниясенең җитәкчеләре, шул җөмләдә менә сез әйткән Тәүфик абый Сәгитов, алар инде менә безгә Ходай биргән кешеләр. Әйе, бу бик дөрес. Һәрбер шәхес турында озак итеп сөйлә була, кызганчакка шул вакытыбыз чыкты. Чыкканчы, икенәсез безнең бит башка хезмәткәрләр дә бар. Журналистлар гына түгел, безнең техник хезмәткәрләр, Соня Хамматова 50 елдан артык эшли. Әйе, барсына да рәхмәт әйтәбез. Алдагы тапшыруларда сезне барыгызны да көтеп калабыз. Бер сүз әйттем бит инде, турдан тугры эфирда безнең тапшырулар бара. Рәхим итегез безнең Тыңлагыз, әйе. Әйткәнчә, тарихы әйе дәвамлы булсын, чын күңелдән бәйрәм белән. Бүгенгә менә шулар, мин Илза Әхмәтҗанова сезнең белән иртәгәгә кадәр саубуллашам. Һәр көнегезне матур фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.